Республика хуҗалыкларында бүген иртәгә язгы чәчүгә керешәчәкләр. Кайбер районнарында әлеге эш инде башланды. Әйтик, Актаныш районы игенчеләре чәчүгә яхшы әзерлектә килде. Әнәк агрофирмасыннан безнең репортаж. 16 мең гектар җир биләгән Әнәк агрофирмасы чәчүгә әзер. Туфракта дым саклау өчен Айман бүлекчәсендә тормалау тулу куәтенә бара. Күп еллык үләннәрне ашырма белән тукландыру тәмамланган. Хәзер уҗымнарга минераль сый кертелә. Фәрхат Хәбибуллин Әнәк агрофирмасына Мөсим районыннан эшкә килгән. Ашлама кертәбез, гектарына ситнер ярымнан. Әле эшкә чыкканга басуга атна көннәр әйбәт. Марат Хайретдинов 2007 елда агрофирма оешкан көннән алып эшли. 2009 елда аңа яңа Джон Дир тракторын ышанып тапшырганнар. Ел саен Кыр батыры исеменә лаек була. 100-дән артык гектар смена саен эшләнеп бара инде. Менә шушылай көннәр җылы әйбәт торса инде тормышлары тиздән бетерде дип беләбез инде. Быел агрофирма баш белгечләр белән туланган. Озак еллар Айман бүлекчәсен җитәкләгән Айзат Файзуллин агрофирманың баш агрономы вазифасын башкара. Аның урынын Газинур Латыпов алыштырган. Тырышып киттек инде. Җир эшкәртүчеләренә. Алла бирсә, бер атнадан чәчүгә дә кереп китәргә. Әйбәт кенә уңышлы гына башкарып чыгарга инде язгы кырышларын. Җимнар ала әйбәт. Тамырлар исән чыктылар. Тагын бер яшь җитәкче баш инженер Айнур Мәрдәнов та сынау алдында. Агрофирманың техника паркында көздән үк барлык техниканы төзекләндерүгә керешкәннәр. Район комиссиясе машина тракторларын язгы чәчүгә әзерлеген уңай бәяләгән. Көздән үк эшне башлап инде. Язгылыкка безнең март аена чыкканда инде техника чәчүгә язгы кырышларны әзерли. Фәнис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.